Татарстан Язучылар Берлегенең тугры YouTube каналы тамашачылары, бүген безнең Язучылар Берлегенең менә шундый мөхтәрәм, мөбарәк җирендә хөрмәтле кунагыбыз, күренекле язучы, үзе дә Татарстан Язучылар Берлегендә 7 ел дәвамында Татарстан Язучылар Берлеге идарәсе рәисенең урынбасары булып эшләгән хөрмәтле Вакиф Вәкил улы Нуриев. Мен аны яратып эшләдем монда. Гел аралашу, гел сәфәрдә, гел сәяхәттә, гел дөрес әйткәндә Россиянең аркылыга буйга гизеп чыктык инде без монда эшләгәндә. Китәсең инде, төнне торып китәсең, командировкалар ерак бит инде Ульяновск, Сәгать аермалыклары, Пермь, Ижау, Оренбург торып китәсең. Очрашу инде кич белән була. Очрашулар 10-11дә бетә, тагын кайтасың. Без бик сирәк кенә кунып калайык. Шофернәгә кайтасы килә, Казанга нәрсәдер кайтасы килә. Юлда үтә. Юлда үтә, шулай торып, инде монда юлда тәкәрмәс үстендә шул 7 елның бик күп сәгатьләре тәкәрмәс өстендә үтте инде. Һәм менә бу иртән хәерле кич балалар дигән сүз бик мөмкин килеп чыгарга. Менә монда эшләгән елларда, менә бу язучылар белән урашу елларда минем өчен иң истә калганы әнә шундый күренекле шәхесләр белән очрашу булды. Очрашу, күрешүләр, аралашулар, менә шулар иң истә калганы менә әйтәм, язучылар гел килеп торалар инде зур шәхесләр, язучылар монда, алар инде монда эзе сулыкмадлар бер качанда. Мәсәлән, мин эшләгән чорларда хәтерләп, Илдар Юзеев инде гел килеп йөрде инде, Рөстәм Миңгалиев төшәйде. Аннары чойды, ул әйтәйде, мин бер тәмәке тартканчы монда килеп җитәм дип. Ул монда Шмидт урамында гына тора иде. Бер тәмәке тартканчы килеп җитәм дип. Ризван Хамит менә астан нидән? Татарстан урамыннан. Күңелле чоры инде. Алар инде аларның инде һәр сөйләгән аларның кызык белән, мәзәк белән сугарылган инде алар. Шул вакытта фәһемле сүзләр, гыйбрәтле вакыйгалар, тәрбияви мәгънәгә яйдаларның менә ул сөйләүләре. Аның шунысы кызык. Мин монда Салон күперләрендә һәм сәхнә журналында эшләгәндә минем монда бүлмәймә подвалда иде. Хәзер мин уйлап утырайым. Мин университеттан соң эшне башладым яшенче редакциясендә, хезмәт биографиясен. Анда мин 11-нче этажда башладым. Хайрат медиа бинасы инде. 11-нче этажда башладым. Биектә бит инде. Шуннан биектән карап утырам, Казанга, ой, мин нинди биектә утырам, шәп. Шуннан карый бер заман 8-нче этажга төшерделәр мине. Анда яшенче газетадан башта җаваплы секретарь булдым, аннары урынбасары, 8-нче этажга төштем. Аннары шуннан соң китап нәшриятына килде 4-нче этажга, Бауманга. Гөлчүк барам. 11-нче этаждан 8-нче этажга, 8-нче этаждан 4-нче этажга, шәһәр Казанда эшләгәндә энергия институтының 2-нче этажына. Ондан соң монда килдем. Монда бөтенләй подвалга төшеп киттем. Карам әйтәм, минем хезмәт биографиясе гел төшүдән генә тора икән. 11-нче этаждан подвалга төшеп киткән менә уже. Һәм уйлап куяйм. Монда соң тегоска карыйм да. Тагын да монда төшәр урын бар. Монда төшәсе килми инде анда. Анда уже асында 3 аршын җир. Шайтан уйлап утырган чаклар бар менә монда бу йортта. Һәм менә шул подвалга да име? Подвал бит инде. Анда минем кичкенә генә бүлмә иде. Анда бер өстәл, бер кресло, бер урында, башка бер берсе килми анда. Анда бурларга да урын юк. Шунда бит күпме кеше килә. Анда композиторлар да, рәссамнар да килә. Килеп утырган бар Мирсәид Яруллин. Фасил Әхмәтов композиторлар. Инде җырчылар инде Рафаил Сахабиев, Тора җирекендер җире безнең Хәнәби Шәйдуллин, ул килә. Мөнир Якупов килә. Илһам Шакиров килә. Монда ул эшләде филармониядә. Сәнгать җитәкчесе булып, ул керә иде, гел кереп хәлне белеп тора иде Илһам Шакиров. Киң күңелле кешеләр иде. Теге нәрсә анда подвалга кереп йөри, безәл нәрсә төшеп йөргән дип тормыйлар. Шул подвалда зур итеп хөрмәт итеп киләләр. Оннан бу йортны хөрмәт итеп киләләр инде алар. Аның подвалында хөрмәт итәләр. Менә шулай итеп, шундый шәхесләр белән аралашып, шунда яшәргә, эшләргә туры килде. Истәлекләр күп инде бу йорт белән бәйле. Вакыйф туган менә якты хатирәләр белән уртаклашкан өчен олуг рәхмәт. Вафат булганнарның урыннары җәннәттә булсын. Амин.